Күннәрнең бер көнендә Хуҗа Насретдин үзенең йортында нәрсәгәдер кайгырып утырган. Шул чакта аның бусагасында, өйнең бусагасына шакылдатканнар да, ул ачса бусагасында бер кеше тора икән. Хуҗа Насретдин хәтерләгән инде аны, менә алар бер вакытта юлда бер юлы чыкканнар юлга, шунда танышканнар. Инде бу кайда торган җирен ятлап алган да теге кеше, шуңа күрә килеп чыккан. Шул кеше әйтә инде, көтмәгән кунак. Мин инде шушында килеп чыккан идем сезнең шәһәргә, авылгамы. Уйлаган идем, менә әгәр дә Хуҗа Насретдин әфәнде белсә, мин ушында булган чагымны һәм кермәгәнне, ул миңа гаепләп китер дип. Шуңа күрә сезгә килеп чыгарга уйладым ди. Бигрәк яхшы дигән Хуҗа Насретдин, узыгыз, кунак булырсыз дигән. Шуннан соң кунакны түргә утырткан инде. Шәйләр пешергән, кайнаткан инде, кем шәй пеште диләр, шәйләр пешерде дисә була. Кунак инде алдындагы теге шул камыр ризыклардан җитештергән, алар лепешка дип әйтәләр, шуларны ашап куйган инде. Хуҗа Насретдин килгән чакта, борылып килгәндә инде, Хуҗа кунак янына кунак инде анда бушаткан чәйнүкне үзеннән этәреп тора икән. Мин анардан бит артыннан өлгерә алмыйм дип уйлап куйган Хуҗа әфәнде. Инде кунак 3 патмус шул ризыклар, камыр ризыкларын инде ашап бетергәч, 8 чәйнүк чәй эчкәч, анарга алып килгәннәр зур бер патмус пулау белән. Пулау эчендә зур-зур кисәк итләр дә булган. Кунак инде вакытны сузмыйчы, сызганган да, итне үз ягына тарткан да шул патмусны. Ашый башлаган. Ипи белән яхшырак барар дип, шул ук ипине дә белән сыйланган. Инде пулаудан соң шәй эчүгә тотынганнар. Кич белән Хуҗа әфәнде кунактан сорый икән. Аппетитларыгыз ничек ди? Әллә сезгә кавын белән бер ипи алып килеме дигән. Ничек сез сизеп торасыз икән, кунакка нәрсә кирәк икәнне ди, тегесе кунак җавап биргән. Инде йокларга яткан чакта бу кунак әйтә икән Хуҗа Насретдинга: авыр булмаса, әфәнде ди, хәләҗиф итегезгә әйтегез әле, иртә белән менә ризыгыма берничә шул теге әче борыч салсын ди. Бик тәмле була ди. Ул киресенчә булса, мин ди ашый алмыйм, чөнки аппетитым юк дигән. Менә шул аппетитым булмаган шуңа булмаган кара, мин менә килдем шуңа табиб белән бераз табибтан киңәш алырга, аппетитсыз азапланып йөргән чагым хәзер ди. Бер 10 көн ушында булырмын. Әгәр дә табибнең ысуллары, дарулары файда китерсә, аппетитым ачылып китсә, бәлки әле без тагы рәхәтләнеп сездә шушлай дастархан
янында утырырбыз дип әйткән инде кунак. Рәхмәт инде дигән Хуҗа Насретдин. Тик менә күрәсезме, миндә киресенчә бер шир дигән. Менә мин Самаркандка китәм ди. Кала алмыйм ди, Самаркандка китәм. Аппетиттан каршы бер миңа ысул кирәк дигән. Шуңа күрә гафу итегез инде, әфәндем дигән. Мин сезгә исән сау торыгыз дип әйтәсем килә ди.